Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Без менә мөселманнарга Аллаһ субхана ва тааля туганнар белән араны берләшеп туганлык җепләрен өзмичә яшәүне фарыз кылган. Без менә намазларыбызны укыган кебек, ураза тоткан кебек, хаҗ һәм зәкятләр үтәгән кебек, без туганнарыбызны да шушындый ук дәрәҗәдә, теге телим, теләмим түгел, яратам, яратмыйм түгел. Без намазны шәт яратмыйбыздыр кайсы көннәрдә, әмма туганнар да шулай ук. Яратсаң, яратмасаң да син аның белән туганлык җепләрен сакларга мәҗбүрсең. Шуңа күрә әйтә Расулебез саллаллаһу алейһи вә сәлләм, әгәр дә теләсәгез, ди, гомерегезнең озын булуын һәм ризыгыгызның киң булуын туганнар арасын өзмәгез, ди. Ягъни без әгәр дә әйтсәк киресен, гомернең кыскаруының һәм ризыкның тар булуының бер сәбәбе туганнар белән араны өзүдә булырга мөмкин. Шуңа күрә бу дөньяда адәм баласына газап килә икән, ахирәткә кадәр үк, әгәр дә ул туганнары белән араны өзгән булса, бу кешегә дәрәҗә, мәртәбә булмый халыклар арасында. Бу кешенең була авыр үлем һәм дә бу кеше, әлбәттә, керә алмас җәннәткә һәм бу дөньяда кылган гамәл, гыйбадәтләре кабул булмаска мөмкин, әгәр дә ул бер туганы белән аралашмый, сөйләшми һәм дуслашмый икән. Безнең бит тормышыбызда да шундый зур мисаллар бар. Йосыф алейһиссәламне туганнары көнчелек сәбәпле кыйга аталар, 10 яшьлек Йосыфны, әмма Йосыф алейһиссәлам исән кала, сынаулар үтә, 10 яшьне алып 50 яшенә кадәр 40 ел ул әтисез, әнисез шушы тормыш сынауларын үткәннән соң инде Мисыр патшасы булгач, туганнары белән күрешкәч, ул аларны кичерә. Менә безнең Коръәни Кәримдә Ибраһим галәйһиссәламнең әтисен кичерүе, Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзенең туганнарын кичерүе вә һәм дә Йосыф галәйһиссәламнең туганнарын кичерүе, гомумән, кичерә белү, бигрәк тә туганнарны ул фарыз, ваҗиб гамәл, ул мөселман кешесенең бер гамәле, гыйбадәте һәм Аллаһ Субханә вә Тәгалә ярата һәм дәрәҗәсен күтәрә, әгәр дә без кичерә беләбез икән. Кичерүдән кеше түбәнгә төшми, Аллаһ Тәгалә аны тагын да биек дәрәҗәгә күтәрә. Шуңа күрә бүгенге көндә менә шушы ял көннәрендә туганнар кайта, алар белән очрашабыз, сөйләшәбез. Табын артында утырган вакытта да шушы вәгазьләрне бер-беребезгә сөйләп һәм шушы туганнарны тупларга кирәк. Бүгенге көндә безнең кулыбызда телефоннар булганда, интернет булган вакытта, әгәр дә без читтә иде абый дип, апа дип, башка шәһәрдә, башка илдә дип әйтә алмыйбыз без бүген. Һәрберсе белән аралаша алабыз. Языша алабыз һәм бигрәк тә алар белән якын мөгамәләдә аларга күп вакытта хәтта акча да кирәкмәстер, аларга җан җылысы, шушындый мөгамәлә, кайбер кешегә фәкать синең бер сүзең, бер йомшак, акыллы киңәшең җитмидер. Шуңа күрә бер-беребезгә киңәшләр биреп, аралашып, дуслашып, туганлашып яшәү дөньяда да рәхмәтендә булып, ахирәттә Иң беренче җәннәткә керүчеләрдән дә булабыз, иншалла. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва бәрәкәтүһ.